أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Рамадан айына қалып бара санаулы күннәр, қалды инде 5 кенә көн, һәм без үзебезне әзерләргә тиеш. Бу зур айга. Һәм шуңа ярдәм йөзеннән дә мин үземнең фикерләрем белән сез белән уртаклашам. Безнең бу дәрс форматы фикер белән уртаклашу килеп чыга. Бу көндә без әзерләнәбез, ләкин biz өйдә утырабыз. Өйдә утыруны без кабул итәргә тиеш. Безгә кемдер бүтән кеше тыянга түгел, без аны кабул итәргә тиеш. Безнең динебезгә шулай кушылган. Һәм бу килеп чыга гыйбадәт. Аллаһ Тәала кушкан үзенең пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аркылы хәдисендә килә, баба булган җиргә без бармаска тиеш, әгәр дә шул җирдә булса, без аннан китмәскә тиеш, сабырлык кылырга тиеш. Һәм инде аның дәрәҗәсен күрсәтә, әгәр дә шул җирдә кеше шул җирдән һәлак булса, ул инде шаһид булып китәчәк. Чөнки бу күрсәтә дәрәҗәне сугыш кырында кеше сугышса, шаһид булып, ул инде күп меңәрләп, йөзәрләп кешене саклап, үзенең үлеме белән шул кешеләрнең гомерләрен саклап кала. Бу хәзерге көндә әгәр дә кеше урамда әзрәк йөрсә, яисә гел чыкмаса, шуның шул үзенең гамәле белән ул күп кешеләрнең гомерен саклап калырга сәбәп булачак. Шуңа ул бу вакытта кеше бу шушы белән үлеп китсә, ул шаһид булып китә дип безнең инде галимнәр шундый хөкем чыгарганнар. Менә безнең ураза ул булай инде очраклы рәвештә бәлки туры килмидер шул вакытка. Өйдә утыруда гыйбадәт, чөнки Аллаһ Тәала кушкан мондый шартта өйдә утырырга, һәм ураза тутуда безнең өчен гыйбадәт, чөнки ул фарыз гамәл. Коранда килә, Рамадан ае җитүгә без ураза тотырга тиеш. Ашау ичүдән тыйлырга тиеш, һәм якынлык кылудан тыйлырга тиеш. Калган әйбердән тыйлырга тиеш. Менә игътибар белән карасак, ул безгә нәрсә кушкан? Ашау белән якынлык кылудан тыйлырга кушкан Коранда. Калганнары безнең хәзердә килә, буш сүзләрдән, начар сүзләрдән. Бу буш сүз белән начар сүзләрдән һәм башка шундый гамәлләрне аларны инде ураздан тышта эшләү бердә яхшы түгел. Ашау белән, ашау ичү белән якынлык кылу, ул инде хәләл җефетләр белән кешегә якынлык кылу, ул инде тыйлган гамәл түгел, ләкин киресенчә ул инде бик мактаулы гамәл. Ашау ичү кешенең үзенең гомер саклау өчен кирәк, инде якынлык кылу үзеннән соң нәсел калдыру өчен кирәк. Булар ураздан тышта тыелмаган. Менә буш сүз сөйләү һәм начар сүзләр сөйләү, алар уразда тыелган. Ураза беткәч аны эшли башларга кирәк дигән сүз түгел. Аны инде ураздан тышта эшләргә кирәк түгел. Уразда шуңа игътибар итәргә кирәк дигән сүзне без. Һәм уразаның төп мәгънәсе аңларга кирәк, Аллаһ Тәала аны безгә биргән Рамадан аеның зурлыгын күрсәтә безгә. Ул Коръән китабын Аллаһ Тәала кешеләргә бүләк итеп биргән. Ул инде нәрсә өчен биргән? Кешеләргә җиңеллек өчен, тормышларына җиңеллек китерсен өчен. Һәм шуңа күрә бу айны зурлап инде Рамадан аенда да ураза торырга кушкан. Шуңа Рамадан үзендә кешеләргә бүләк рәвешендә, ул кыенлык өчен түгел, кешеләргә җиңеллек өчен. Бу айда инде хәдистә килә, җәннәт ишекләре ачыла, җәһәннәм капкалары ябыла, һәм инде шайтаннар богаулана. Ләкин безнең сорау килеп чыгарга мөмкин. Ул башланга килеп чыгачак. Шайтаннар богауланган, безнең башыбызга төрле уйлар килә. Барыбер дә без әле әүлия кыяфәтендә түгел, уразага килеп кергәч төрле ниндер начар уйлар башка килә. Күзләр дә каядыр карарга мөмкин, төрле шундый уйлар да килергә мөмкин. Моның сәбәбе нәрсә дирәк аңларга кирәк. Аңлау ул инде Коръәндә җавабы бар. Аллаһ Тәала кешене яраткан фәрештә рәвешендә түгел. Кешене яраткан шундый рәвештә, ул Шам сүрәсендә килә, Аллаһ Тәала кешегә нәфс дә биргән. Һәм инде кешегә биргән, инде тәкъвалык та биргән, һәм бузыклык та дип әйтергә кирәк инде. Бузыклык дип инде ул нәфсе, кешегә әйтәбез, нәфсебез тели дип. Ул инде кешегә нәфсендә ике әйбер дә биргән. Ул инде тәкъвалык та биргән, тәкъва булмаган әйберләргә дә омтыла торган шундый сыйфат биргән. Кешенең бу асылы. Һәм инде Шам сүрәсендә килә, кем үзенең нәфсе белән шөгыльләнә, аны тәртипкә үзен өйрәтә, тәрбияли, ул уңышка ирешәк. Кем инде тәрбияләми, ул инде хәсрәткә ирешәчәк. Ләкин монда уйларга кирәк, бу кешенең нәфсен бетергә дигән сүз түгел. Чөнки әгәр кешенең нәфсе булмаса, нәфсе бу нәрсә? Ашасы килә, кешенең якынлык кыласы килә һәм башка нәфсләр алар кешенең бар. Алар әгәр дә бер рамкада булса, дин кушкан рамкада булса, кеше өчен файдалы.
Әгәр дә бәләкәй бала еламаса, аңа ими бирмәсләр, һәм ул үтә китәр, адан зур кеше дә барлыкка килмәсе. Нәфсе бар, елый, ими сорый, ашасы килә. Якынлык әгәр дә ул инде кылырга кирәк дип кенә кеше якынлык кылса, кылыр микән әле? Ул безгә нәфсенә биргән хатын-кызларга ярату. Безнең бар яратларга, хатын-кызларга яратларны ярату биргән. Һәм шул безнең китереп чыгара, инде бала табуга китереп чыгара. Ләкин менә бу бүтән әйберләрне Аллаһ Тәгалә кушкан үзе куйган рамкаларга гына сыеп эшләргә бүтән эшне. Шул вакытта кешенең нәфсендә үзенең кирәгенә кирәкатлы дәрәҗәдә таба. Һәм инде тәкъвалыкта, Аллаһтан куркуда була. Менә бу бүтән эшләрне Аллаһ Тәгалә рамкасына куеп эшләсә кеше, ул бу дөньяда да бәхетле була, һәм ахиратта да Аллаһ Тәгалә аның белән әлбәттә разый була, һәм аның урынны җәннәттә булдырга дип кеше ышанырга мөмкин. Ләкин һәр кеше ул безнең гөнаһлы. Кайсы бер кеше безнең менә бүтән омтылып булган гөнаһлардан чистаруну, тәүбә кылу. Тәүбә кылу, ураза белән тәүбә кылу икесе бергә бара. Әгәр дә кеше хадистә килә иманлы рәвештә Аллаһның ризалыгына ирешү нияте белән, әҗр-саваплар җыю нияте белән ураза тотса Рамазан аенда, аның алдагы гөнаһлары гафу ителер дип. Коръәндә һәрвакыт Аллаһ Тәгалә һәрвакыт кешеләрне чакыра гафу итү, үзләрен чистарынырга. Нәрсә соң ул тәүбә? Тәүбә ул Аллаһ Тәгалә юлына кире кайту. Шайтан безне әкренләп ул юлдан кире чигендерә, төрле юлларга алып китә. Тәүбә кылып без кайтабыз Аллаһ Тәгаләнең юлына кайту. Шуңа тәүбә кылуны аны инде второстепенный, өченче, дүртенче, ниндер генә әйбер, ул беренче урында тора тәүбә кылу. Тәүбә кылабыз икән без Аллаһ Тәгаләнең юлына кире кайтабыз. Кайтабыз икән Аллаһ Тәгалә белән разый була. Разый була икән тормышыбыз җайлана. Гади рәвештә аңлатырга гына килә, катлауландырырга кирәк түгел динне. Һәм ул кайсы кеше әйтә, мин гөнаһлы түгел. Үзем менә бүгенге көндә дә шундый бар. Мөселманнар инде алар менә әйбәт, гөнаһлы түгел. Менә Европада, Америкада кешеләр өчен менә бу афат җибәрелгән. Менә шундый җиңел караш бар. Алар анда шундый, алар анда мондый, алар аркасында безгә. Без гөнаһлы түгел нәрсә. Без гөнаһлы түгел дип әйтү ул үзе гөнаһ. Чөнки безнең пәйгамбәрбез хадисендә килә, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Аллаһ Тәгаләнең илчесе әйткән: "Һәр адәм баласы гөнаһлы." Ул әйтмәгән: "Миннән башка һәр адәм баласы гөнаһлы" дип әйткән. Һәр адәм баласы үзендә кертеп әйткән. Һәм алар арасында иң хәерлесе тәүбә кылучы. Чөнки тәүбә кыла, үзенең гөнаһын таный. Мин гөнаһсыз яңгы шул гөнаһын таный, тәкәббер кеше килеп гөнаһлы. Тәкәбберлек ул зур гөнаһ. Үзенең гөнаһын таный, тәүбә кыла, Аллаһ юлына кайта, Аллаһ Тәгаләнән разый була әлбәттә. Шайтан тагын кытырта, тагын кеше ул алай бик көчле түгел. Кешенең йомшак җирләре бар, һәм шайтан аның белән куллана. Һәм аны ул читкә алып китәргә тора. Менә бу кире кайту, ул инде Аллаһ Тәгалә юлына кире кайту. Тырышырга кирәк, шуңа күп кешене безгә өндәргә кирәк уразага. Уразаны тотырга Аллаһ Тәгалә кушкач, аны эшләмәсәк, Аллаһ Тәгалә безгә разый булмый. Кеше генә ураза тотып, бәлки бу афатлар бетмәскә мөмкин. Күп кеше ураза тота, безнең дә гөнаһларыбыз җитәрлек. Җитәрлек, менә Африкада күп кеше үлә, без ничек аларга карыйбыз, кино караган кебек генә карыйбыз. Ул безнең җишар бер. Алар бездән ерак тормыйлар. Без менә хаҗга баргач күрәбез бит. Мин үземнән чыгып, мин кешеләр турында сөйләм, үзем турында сөйләм. Миңа хаҗга барганда һәр вакыт кыен була. Чөнки без монда комфортка өйрәнгән. Хаҗда кыен, ул миндә бигрәк тә инде матрасларда җирдә ятып йоклау һәм кыен. Икенче яктан карасак, Африкалардан, Афганистан якларыннан килгән кешеләр, алар өчен хаҗга килү, аларында курортта кебек. Алар кәфәдә Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен, ләкин алар тормышлары шундый кыен, безгә хаҗга барып кыен күренгән хәл, алар өчен күпкә яхшырак. Аларында ял итәргә барган кебек. Әлбәттә инде Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен дә алар килделәр, ләкин мен тәскә тормышлары шул кадәр авыр. Без аларга ярдәм итү өчен нәрсә эшләдек соң? Безнең мөмкинлекләре бар. Безнең менә бүгенге көндә яшәү рәвеше бик начар түгел күп кешенең. Мөмкинлек ярдәм итү без уйламыйбыз да бу турыда. Шуңа гөнаһларыбыздан җитәрлек, һәрберебез тырышка тиеш гөнаһлардан арынырга. Һәм безнең гөнаһлар күп вакытта була икенче кеше белән булышканда. Кемдер турыдан шар сөйләбез, гайбәт сөйлибез. Ул турыда Аллаһ Тәгаләнең гафу итүен сорар алдыннан без кешеләрдән гафу итүен сорарга тиеш. Ул турыда үткән дәрестә әйткәнем инде, әгәр дә кеше гафу итмәсә, безнең бүтән изге гамәлләребез шул кешеләргә китеп барачак. Алар без кем турыда без начар сүзләр сөйләдек, аларга безнең гамәлләребез, безнең изге гамәлләребез аларга китәчәк, аларның начар гамәлләрен каплар өчен. Безнең шуңа күрә бүтән савапларыбыз бетергә мөмкин. Шуңа без кешеләрдән башта сорарга тиеш гафу итүне.
Икенче яктан шундый бар ситуация бездән гафу итә кеше сорый. Ләкин без кичерә алабызмы, юкмы? Аллаһ Тәгалә үзен сыйфатлый Гафур Рахим. Һәрвакыт килә Коръәндә Гафур Рахим. Гафу итәм дип, гафу итүче. Үзенең сыйфатларын сыйфатлый. Ә без гафу итәбезме соң? Күп вакытта безне әйтәсе килә, йөрсен әле тагын азрак гафу итсен. Этләнсен әле, сизсен әле үзенең гаепле икәнен. Кыен безгә кешене гафу итү. Ә Коръәндә нәрсә ди? Гимран сүрәсенең мин әйтәсе килә 133-134 аятларын укып карасагыз, аны өстәлгә язып куярга кирәк. Анда инде Аллаһ Тәгалә әйтә, омтылыгыз Аллаһ Тәгаләнең сезне кичерүенә, һәм Аллаһ Тәгаләнең җәннәтенә, кичерүенә һәм җәннәтенә, кичерүеннән соң җәннәт турында җәннәт. Һәм ул җәннәтнең киңлекләре булыр, күкләрне һәм җирләрне симерләрне киңрәк булыр дип әйтә бу. Һәм ул җәннәтләр кемнәргә ди? Муттакиннарга, Аллаһ Тәгаләдән курккан кешеләргә. Һәм кемнәр ул 34-нче аятта кемнәр саналар муттакиннар? Алар үзләренең миллекләрен, нәрсәләре бар, шуны үзләре кайчанларга яхшы вакытта да һәм кайчанларга кыен вакытта да алар таратырлар. Бүтән кешегә яхшы һәм кыен вакытта да, яхшы вакытта гына түгел, яхшы һәм кыен вакытта, муттакин яхшы вакытта, кыен вакытта да таратыр ди. Һәм үзләренең ачуларын тыерлар ди. Кем әгәр дә безгә кемдер килсә, без ачуларын тыерлар. Менә шул кеше муттакин була, Аллаһның ризалыгы өчен ачуыбызны тыябыз. Һәм инде тагын нәрсә әйтә, әгәр дә кешеләр бездән гафу сорый һәм алар кичерәләр ди, муттакиннар кичерә торган кешеләр. Һәм әйтә Аллаһ Тәгалә, һәм Аллаһ Тәгалә ихласлы кешеләрне яратыр. Менә күрәсезме, ничек инде нинди кеше булырга тиеш муттакиннар. Кыен вакытта, яхшы вакытта үзләренең миллекләреннән бирәләр. Һәм кешеләрне кичерәләр. Үзләренең ачуларын тыялар, кемдер гафу сорый икән, аларны кичерәләр. Һәм ихласлыклар булыр. Шуңа күрә без тырышырга тиеш бу Рамадан аенда күбрәк тәүбә кылырга, әзерләнгәндә тәүбә кылырга, кирип китәр алдыннан тәүбә кылырга. Һәм аңларга кирәк, бу ай безгә биргән Аллаһ Тәгалә чистарыныр өчен. Чистарансак, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән бу афәттән безне Аллаһ Тәгалә коткарыр дип безгә ышанырга кирәк. Үзебезне әзерләргә кирәк. Чөнки дин ул ихласлык, ул хәдистә килә, нәрсә ул дин дигән? Безнең Расул саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, дин ул ихласлык. Аңардан сораганнар, кемгә карата? Аллаһ Тәгаләгә карата, аның Расулына, аның китабына карата һәм патшаларына карата, мөселманнарны, һәм инде гади мөселманга карата ихласлык булырга тиеш. Ихласлык, безнең менә ихласлык. Чөнки безнең гамәлләрнең формаль ягын күп аңлату, аны дөресергә кирәк, аңларга кирәк. Әлбәттә, формаль ягын без тырышып эшләргә тиеш кылырга уразаны. Ул турында Думырты безнең сайты бар, Думыртның. Анда Рамадан турында, Рамадан 220 дигән 2020 ел дигән бар бүлеге, һәм анда шуның хәтле, аны Рамадан өйрәнергә була әле. Формаль ягын төгәл үтәргә тырышырга кирәк. Ләкин без шуның ихлас белән үтәргә тиеш. Һәм безнең бар шундый бер-ике сорауны әйтеп китәсе килә, ул безнең сорауларга Рамадан башы буенча сорау. Безгә кирәк ышанырга, бу чакта ышанырга кирәк галимнәрнең хөкеменә. Намаз вакытын ачып барсаң, да күрсәң, да ясту белән сәхәр намазда, сәхәр вакыты белән намаз вакыты үзгәрәчәк 5 май тирәсендә. Һәм безнең аны галимнәр билгели. Без бу чакта галимнәргә ышанырга тиеш. Чөнки кыямәт көндә әйтсәләр, нишен син уразаңны шулай тоттың? Сәхәрне булай ачтың. Сен әйтсәң, мин үзем уйлап чыгардым, мин шулай. Аллаһ Тәгалә әйтергә мөмкин, сиңа әйт, галимнәр җибәргән ик. Галимнәр әйтте, шу вакытта кирәк сәхәрне. Сәхәр ашарга, һәм шу вакытта кирәк авыз ачырга. Син нигә игътибар итмәдең ул галимнәрнең фикеренә дип. Һәм айның башы буенча да шундый. Без ышанырга тиеш галимнәрнең фикеренә. Хәзерге көндә галимнәр, Аллаһка шөкер, җитәрлек һәр кешегә анда безнең артык белән җитәрлек галимнәр. Шуңа без галимнәр хөкеменә ышанырга тиеш. Алар кыямәт көне сораганда, галимнәр безгә шулай әйтте, без шулай аңладык һәм шулай итеп бу гамәлне кылдык, алар кушканча. Шуңа без инде тышка тиеш ихласлык белән ураза бу гыйбадәтне тотырга, тырышырга тиеш Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешергә. Һәм тагын бер кысача әйтәсе килә, кайчан кеше үзе билгеләргә тиеш. Һәм кайчан кеше галимнәр тыңларга тиеш. Менә бу ике сорауга гына җавап бирәм дә, бу дәрс белән тәмамланыр Алла бирсә. Кайчан тыңларга тиеш? Уразаның башы һәм менә ясту намаз белән безнең сәхәр тәмам дигән намаз вакытындагы пунктларга караганда, без тыңларга тиеш галимнәр фикерен.
Монда һәр кеше үзенең фикер белән йөри башласа, безнең ыгызга фетнә чыга. Чөнки безнең җирлектә үзенчәлекләре бар. Рамадан аеның башында һәр кеше галимнәр безнең җитәрлек билгеләргә, чөнки шундый фикер бар, без карарга тиеш Мәккәдә ай күренгәнме, юкмы. Моның сәбәпләре ул тора безнең өч әйбердән. Безнең бар кояш, бар җир һәм ай. Аларның бер-берсе белән урынын ничек урнашуына карап, ай Мәккәдә күренергә мөмкин, бездә күренмәскә мөмкин. Мәккәдә күренмәскә, бездә күренергә мөмкин. Бу небесная механика, күк механикасы дигән шундый фән бар. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән, Аллаһ Тәгалә кушкан законнар буенча ай, кояш һәм җир бер-берсенең урыннарын алыштырып торалар. Аллаһ Тәгалә кушкан законнар һәм Аллаһның кодрәте шу Аллаһ Тәгалә законнарны урнаштырган һәм үзенең кодрәте белән шул законнарны бер нәрсә бузмасын өчен үзенең кодрәте белән карап тора. Уларны тормышка ашыра шул законнарны. Аны бит законны кабул итү генә, законнарны кем тота, менә бүген күрәбез, законнарны кабул итә, кем тота, кем тотмый аны. Законнарны кабул итү һәм шул законнарны тормышка ашыруында Аллаһ Тәгалә үзенең кодрәте белән барлыкка китерә. Бар икән без аны кулланырга тиеш. Ул инде университетта мин үзем укыдым, физик факультетында, анда небесный механик беренче курста үтелә. Ул менә шул күк җисемнәренең бер-берсенә карата йөрүнең законнары, Аллаһ Тәгалә кушкан, урнаштырган законнарның ничек эшләү турында аңлатыла. Һәм тамыр төскелә ай бездә күренгән ай Мәккәдә күренмәскә мөмкин. Мәккәдә күренгән ай бездә күренмәскә мөмкин. Ул инде һәр җирлектә билгели. Бүген монда көндез булса, Сахалинда уже төн, например. Әгәр дә бездә кич булса, бүген көннән кичә, анда инде икенче көннән сахара башланган була. Шуңа монда җиңел карарга кирәк түгел. Җиңел карарга кирәк түгел. Монда галимнәрнең фикерен искә алырга кирәк. Алар билем алганнар, безгә моны аңлатыр өчен. Алар аны бит үзләре өстенә җаваплы калганнар. Шуңа инде монда фәтваны һәр кеше чыгарга тиеш түгел, фәтваны безнең галимнәр чыгара, үзебезнең җирлек өчен. Һәм бергә шулай без Рамадан башлап җибәрсәк, тагын безнең булачак инде вакыты үзгәрү. Безнең җирлектә ниндер көннән башлап кичке белән иртәнге вакыт тоташа һәм ястү намазының вакыты керми, иртәнге намазында килеп чыган сәхәр вакыты да билгесезлеккә әйләнә. Бу турыда инде Думырты сайтында әйбәт кенә видео язма бар, кирип карарга мөмкин. Мин аны кабатлап әйтәсе килми, килеп чыга ул күркәм рәвештә булмасын дип, мин андагы сүзне кире сезгә сөйләсәм. Кирип карарсыз, иншаллах, анда бөтенесе бик бәйнә-бәйнә аңлатыла. Һәм бу булачак инде 5-нче, 4-нче, 5-нче майларда безнең шәһәрдә булачак. Монда да кызыгы чыгарга кирәк түгел, монда инде галимнәрнең фикеренә без колак салырга тиеш. Икенче мәсьәлә, кайчан үзе кеше хәл итәргә тиеш. Безнең бар шундый, ул Коранда килә, әгәр дә кеше чирләсә, я сәфәрдә булса, ул бу вакытны тотырга мөмкин, битәне вакытта бу уразаны дигән хөкем бар. Аллаһ Тәгалә шулай кушкан. Шуңа монда галимнәр ярдәм итә алмый сезгә. Аллаһ Тәгалә бит ачык текст белән әйткән монда. Ачык текст белән әйткән, кем чирли, кем сәфәрдә. Чирнең дә төрлесе бар. Монда инде врачтан справка алу турында сүз бармый. Врач сезгә ярдәм итә алмый монда. Ул сезгә киңәш биргән мөмкин, сезне аңлатырга хәләтегез мөмкин. Хөкем чыгарга тиешсез үзегез. Монда инде мөфти хәзрәтләре һәр кеше өчен тикшереп, аның сәламәтлеген әйтә алмый. Монда һәр кеше үзенә-үзе муфти, үзенә-үзе фәтва чыгарга тиеш. Монда ике әйберне искә торырга тиеш. Кыямәт көнендә соралачак. Рамадан уразасы фарыз, саны белдегез. Икенче яктан Коран әйтә, үзегезне үзегез үтермәгез. Менә ике ара, шушы арада үзегезгә хөкем чыгарга тиеш. Үзегезнең хәлегезне белеп. Чөнки врачтан сезгә справка алып, я больничный алып илтеп булмый. Кыямәт көндә ул справканы предъявлять итеп булмый. Менә миңа врач биргән справка, ураза нускасы мөмкин дип. Менә аңларга кирәк, мин сезне үзегезне үзегез үтерегез дигән сүз түгел. Ул дөрес түгел. Үлсәм белән уразаттан андый кешеләр бар икән, туганнарыгыз, аларны тыйгыз. Уйлан дип әйтергә кирәк. Үзегезне үтермәгез. Уразан тута кем? Мөселман кеше, балигъ кеше. Һәм мәҗнүн булмаган кеше тута. Мөселман. Аллаһ Тәгалә иман китермәгән кешегә ураза тотуның бер файдасы юк. Иман китерү башта кирәк Аллаһ Тәгаләгә, һәм Аллаһ Тәгалә кушканын эшләп ураза тота, һәм балигъ булырга тиеш. Балалар ураза тотырга мөмкин өйрәнү максаты белән. Менә ул вакытта әти-әнисенә аларны карарга кирәк, аларның хәләтләрен тикшереп торырга кирәк. Аллаһ кеше үзе өчен җавап бирә. Мәҗнүнгә ул инде мәҗнүн өстеннән кул күтәрелгән, балалар һәм мәҗнүн өстеннән инде йоклаган кеше өстеннән кул күтәрелгән. Каләм күтәрелгән. Ул каләм күтәрелгән, аларның язылмый. Алардан
аларга тиешле түгел, фарыз түгел. Һәм шуңа мәҗнүн кеше дә үзен үзе үтәргә мөмкин, аңа шулай аңлатсаң, куркынычка кереп китәргә мөмкин. Шуңа һәр кеше үзе хөкем чыгарырга тиеш, үзенең хәлен белеп. Һәм иртән әйбәт хәл белән кереп китсә дә, көне буе көн иртәсендә кыенга барып җитә икән, ул уразасын бүлдерергә тиеш. Шул ук үзеңне үтермәгән дигән, үтермәгез дигәнгә карап. Чөнки кыямәт көне җавап бирергә туры киләчәк. Мин берәр кеше әйтсә, мин ураза тотып үлдем бит. Аллаһ Тәгалә әйтәчәк, әйтергә тиеш. Бирлек аңлатылган бит Коранда, чирләгән кешегә тотмаска мөмкин. Ник тоттың дип, үзең гаепле, гөнаһлы буласың. Чөнки үзеңне үтермәскә кушкан. Шушы ике шик арасында кеше үзен инде монда хөкем кылырга тиеш. Тутырга ярый моңарга, тутырга ярамый моңарга үзе хәл итәргә тиеш. Монда бүтән кеше ярдәм итә алып, бүтән кешенең өстенә, инде хәзрәтнең үстенә, инде табибның өстенә, врачның үстенә аны йөкләргә кирәк түгел. Бу очракта кеше үзе уйларга тиеш. Киңәшләргә мөмкин, ләкин үзе уйларга тиеш. Монда хатын әйтте дә бармый, хәзрәт әйтте дә бармый, врач әйтте дә бармый. Бүтән стыңларга үзенә хөкем чыгарга кирәк. Булдырасың икән, әлбәттә тотырга кирәк. Ураза ул күп чирләрдән безнең инде шифа. Һәм без сорарга тиеш, шушы шифаны сорарга тиеш. Бу көндә Аллаһ Тәгалә менә бу чиргә шифасын әле бирмәде. Аның бердән-бер шифасы өйдә утыру гына. Өйдә утыру гына. Сорарга тиеш Аллаһ Тәгаләдән без һәрберебез дә Аллаһ Тәгалә менә бу афатка, бу чиргә шифасын бирде. Шифасы бергәч ул гадәти чиргә әйләнәчәк. Чирләде кеше, шифасы бирелде, врачлар шифасын безгә бергә өйрәнделәр, куркынычка әйләнмәй чыгып бергә була ул вакытта инде. Бүген көндә куркыныч шифасы юк, өйдә утыру гына бердән-бер шифа. Һәм сорарга тиеш, Рамадан уразасын тотабыз, иртән ният кылабыз Аллаһка ризалык өчен, кич белән ифтар кылабыз. Ифтар кылганда сиңер залын тоттым, бүтән гөнаһларымны Аллаһтан кичерүен сорыйбыз. Һәм без шул вакытта дуга кылырга мөмкин, һәм кирәк тә инде дуга кылырга, үзебез өчен, якыннарыбыз өчен, һәм дөньяга бар мөселманнар өчен без сорарга тиеш, һәм сорарга тиеш инде шул вакытта без иң әйбәте сорарга, бу афаттан коткар, бу афаттан, бу чирдән безгә шифасын бир дип. Шифасын бир. Аллаһ Тәгалә бирә чирендә, һәм шифасын да бирә кемгә тели. Һәм кемгә тели ул чирне бирми дә әле. Биргән кешегә шифасын биргән мөмкин. Шуңа безнең дугабыз шундый рәвештә булган. Үзебез өчен генә түгел, үзебез, якыннарыбыз һәм иң башта үз өчен сорый. Үзе өчен, якыннары өчен һәм бөтен мөселманнар өчен унутмаска кирәк сорарга. Һәм шул вакытта без ышанырга тиеш, Аллаһ Тәгаләнең кодрәте, үзенең кодрәте белән безгә шифасын бирер дип. Шуңа инде мин уйлыйм, бүген дәрес бушка үтмәс, күбрәк кешеләрне дингә чакырырсыз. Инде нинди моментлар бар икән, кирип карыйсыз, Думыртан сайтында бәйнә бөтен аңлатылып бирелгән. Мин дә сабылачак инде күбрәк шул төп мөһим әйберләргә тагын бер такы басым ясап, аңларлык рәвештә сезгә җиткерү. Аллаһ Тәгалә җиңеллек бирсен, Аллаһ Тәгалә безнең инде кылган ибадәтләрне кабул кылсын. Аллаһ Тәгалә ризалыгына ирешә гамәлләргә кылырга безгә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.